Җәмәгать дәвам итәбез. Мин инде урнаштырып тормадым. YouTube'да беренче чыгарышны мин уйладым инде. Әйдә бездә кызды дип әле урам йортка чыгам да мин бер эш белән инде аңлыйсыз инде авылда кайда әбрәкәйгә дөресен әйтсә, мәсәлән, анда инде саф һава чыккач аласың да балтаны, әйзрәк утын чабыйм әле дисең. Әти мәрхүм чыга да ташлап тора утынны шурасын арып бетәсең. Шуның шикелле кызды ди әти мәрхүм. Кызды. Шуның шикелле кызды инде сөйлик инде. Мин әле соңыдан урнаштырырмын. Менә җәмәгать мин сезгә вәгъдә биргәни менә шушы сөйләргә язмышын. Менә мин бер уйладым да аны булган фикерем урыс телендә. Чөнки мин татар телендә алай менә урыс телендә үзенчәлекләрен мин белеп әйтәм, ничектер һәр җөмләнең үзенчәлеген аңлап сөйлим. Анда беренчедән мин урыс телен яхшы белгәч, газеттә урыс телендә язгалагач, журналдамы, төрле җирдә мин чыгышлар ясагач, депутат булган чакта, аны инде мин хата аңларлар дип, хата әйтеп җибәрмен дип уйламыйм. Ә менә кызганычка каршы үзебез туган телдә хәзер алар икенчедән инде тагайтас килә, мәсәлән, татарча сөйлисең, аны бер тәнкыйтьләсәң, аны дөрес тәрҗемә итмиләр дә, күпертеп, урыс әйтә бит, слышал звон, не знаю где он, ди, шуның шикелле бер фикер, бер җөмлә җибәрсәң, тәнкыйтьләп, аны кемдер күпертеп, аны үзенчә сөйләгән була, менә шушылай яманлады дип. Мин инде шуны йомшаграк тырышырмын тәнкыйтьләргә, шул сәбәптә инде дөрес тәрҗемә дөрес аңламаслар, дөрес тәрҗемә итмәсләр дип. Шуңа күрә мин инде бик урысча булса катырак сөйләрим, чөнки анда мин әйткән сүземне аңлап торам, нинди сүз, нинди җаваплылык көтә. Шуңа күрә мин анда тырышадырым гел ни аңлап, кешегә аңлатып сөйләргә. Ә монда кайсы вакытта кайсы адәм туган телен белми, хатта мин әнә мәсәлән социаль ширкәтләрдә берсе язсам, ул киресенчә бер нәрсә икенче мәгънәле акылына төшә. Әгәр дә ничек инде менә җир йомшак булса яңгырдан соң, анда инде нинди орлык ятса да ул яхшы үсә. Әгәр дә ул җир кып-коры булса, инде яңгырлар да булмаса, җире дә әшәке булса, корылык булсамы, шүл булса да, инде нәрсә инде теге урысча әйтмешле чертополохмы, нәрсәме шундый камгаклар, шундый нәрсәләр үсәләр. Ә кирәк нәрсә яхшы нинди үсемлекләр кызганычка каршы корып кала. Шуңа күрә әйтәсе килә, кайсы кешенең мәсәлән аңы, ягъни сознание урысча, ул менә кабул итә, икенче төрле менә шул кибеп беткән дә, әгәр дә ул бер кайчанда уйлап тормаган инде, без телебезне сакларга кирәк, әйе дип, ул тырышкан ошарга бүтән милләт вәкилләренә, мин мәсәлән үз туган телемне кызыксынмыйм, миңа ул кирәкми, шулай дип, төрлечә мин инде шундый фикерләрне ишеттем. Шуңа әйтәсе килә, арабызда төрле халык инде, милләтне әйтмим, төрле халык бар, төрле кешеләр бар. Кайсы вакытта инде бер мәгънәле сүзне икенче мәгънәле итеп кабул итәләр. Кызганычка каршы мин инде кызганып шунардан инде кайсы вакытта мәйтәм, кирәкме ул татарча сөйләргә, чөнки алар күбесе аңламый бит алар. Менә шушы кукмара мин эзләдем. Алар бездә гел кукмара, бездә мәсәлән сөт бик күп савалар дип сөйләделәр. Безнең авылда без мин сезгә соңыдан күрсәтәмме, хәзер күрсәтәмме, бер юлы күрсәтим әллә. Менә соңыдан юлны күрсәтәм. Оренбург өлкәсенең көньягында шушында бар мәсәлән, менә элек совхоз Южный дип атаганнар аны. Казакъстанга кирип тора, Казакъстан чигендә. Шунда алар килеп урнашкан ие. Алар инде бездә сыерлар алай сөт күп бирмидер. Бездә ашлыкта мәсәлән әйтәдер, иң яхшы елларда 17 центнер бер гектардан буладыр, ә Татарстанда 53, анда инде бездә инде
урысча әйтмешле сильно твердой пшеницы с повышенным содержанием клейковины, а Татарстанда ең яхшы елларда 13 центнер 1 гектардан, менә шушы Оренбур өлкәсенең төньяк төбәкләрендә 17 сөйләгәнем, а Татарстанда хатта 53 центнерга хәтле 1 гектардан. Ул инде әйтәләр фуражная пшеница дип, шундый фуражный килеп гөләне урып торганнар, нәрсә инде җыеп торганнармы. Шуны әйтәсе килә. Алар гел шул бездән бинә яхшы булды, яхшы. Без уйлап торабыз, ник яхшы булды, ник сез монда килдегез дип. Менә мин аны бер вакыттан соң аңладым инде, ул вакытта Татарстанда нефть таба башладылар. 53 елны Ромашкинское месторождение дигән. Менә шушы якта, менә шушында мәсәлә, менә Әлмәт, кая менә шушында Ромашкинское эзләп карыйк әле. Ошо жердә бер җирдә бар инде ул Ромашкинское. Менә Карабаш, шуларны карасак, шул җирдә тап шул Карабаш дигән шунда бар инде ул. Әйе, шунда килеп алар урнашып безгә Татарстанга, шунда гафу итегез. Шунда нефть тауып тордылар. Инде елына 100 миллион тонн нефть тауып тордылар. Африкадагы төрле дәүләтләргә Леонид Ильич Брежнев ярдәм итеп торды. Үзебез Татарстанда күрдегезме нинди хәл? Мин аны инде урыс телендә әйтермен, ачыктан ачык инде. Анда ул шундый сәясәт булдымы әллә дип нитепме? Ник менә шушында Татарстанда шул гөрләп торганда, шуны хәтле нефть тауып торганда, авыллардан мискиннәр алар безгә хатта шул менә күрдегезме, менә шушына мәсәлән Кукмарадан алар, хатта менә Кукмара безнең инде әби дә мәрхүм, инде бабайга бер туган әбинең абыйсы бер вакытта киңәш иткән, өйләнәсең киләме, бабай сораган инде нинди кыяфәте, бу әйтеп сөйләгән, шунасын яри ди, риза ди, өйләнәм ди, шунасы тегегә хәбәр иткәннәр, ул әби шушында ул менә шушы якта бар Шәмәрдән дигән, менә Шәмәрдән, әллә шул Сабый районында, әйе, Шәмәрдән, менә монда бар тагы Утар дигән. Шундан туган ул әби җәтим булган. Шуңа күрә инде аны безне менә юл ерак, менә шушы юлны күрсәтәм. Алар инде соңыдан менә 56 елны, 61 елны Татарстаннан шушы яктан килгәннәр. Татарлар безгә хатта безнең бер керәшне кодагый, Палый кодагый дигән, ул да шунда булган, әбинең авылдашы булып чыкты. Әллә күрше авылданмы? Күрше авылдандыр инде. Менә шуна килгән. Шул әби менә шушына алып килгәннәр аны, юл буена ул әби Хода Тәгаләдән сорап килгән инде, ичмәгән, я Рабби, ичмәгән кияүләксә инде, ичмәгән кияүләксә инде. Мин аны бер-ике тапкыр шаяртып сөйләдем инде. Аллаһ Тәгалә кабул иткән аның дуасын, ичмәгән кешеләккән, әмма безнең бабай котырган инде шундый. Белә әйтмим инде нинди кан брас анда кирип киткән бер милләтнең каны. Алар безнең тугандаш милләт инде. Яратмаслар, шаяртып әйтте дип уйламаслар, кабул итмәсләр инде, безне яманлы икән дип. Шуңа бераз шундый кыюрак булган бабай, йомшак әйтсәк инде, йомшак рәвештә. Инде соңыдан әби әйткән икән, үкенеп, әгәр дә белсәм ул шундый котырган карт каләгәм икән, мине хатта Ходай Тәгаләдән сорарым, ичкән булса да ичсен, теге тик котырган булмасын дип. Вот, шуны әйтәсе килә. Менә шун белән тамамларга да кирәк хәзер сезгә. Менә шушы инде безнең авылдагы Татарстаннан килгән адәмләр хакында сөйлисем килә, тормышлары хакында бер-ике ничә җөмлә тагы сөйләрмен әле. Ник алар шул бугай Татарстаннан ни сәбәпкә бәйләнеш килгәннәр, безнең туган якка килеп урнашкан. Без бит инде котырып яшәмәдек анда. Мин аны аерым туктап шун турында да сөйләрмен әле. Шун белән икенче чыгарышмы нәрсә әйтә, чыгарыш, икенче бүлекне тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе чыгарышларга кабул итегез. Рәхим итегез. Кабул итегез киләчәк чыгарышларны, шушы 3-нче, 4-нче, 5-нче чыгарышларга игътибар итегез.
Ә хәзер рәхмәт сезгә, сау булыгыз.